Башлыйм. Қозандағы Река Замбези зоопаркында расизмға бәйле ғауға қопқан. Әлігі зоопаркта Африканың қорашы деген стенд орнаштырғандар. Һәм әлігі стендта түрлі күз суретлері, һәм әлігі рәсімні көтеріп қарап, әлігі күз кімнікі екенін біліп бола. Һәм түрлі хайваннар арасында әлігі стендта қора тәнлі кішінің де суреті орнаштырылған. Һәм ғауға нәрседен келіп шыға. Бір кіші әлігі зоопаркқа келгенінде шушы стендні видеоға түшіріп социаль желілерге орнаштыра. Һәм шушынан соң зоопарк жетекшілігіне һәм әлігі стендні ғыммен ясаушыға бик зор тискәрі мөнәсәбәт барлыққа келеді бейтіген. Негатив қысқасы. Әлігі зоопарк жетекшілігін хәтта расизмда ғайыплейлер һәм көп язмалар шықты. Тек мұнда бик қызық бір яқтан қарағанда мұнда бірнендей сәйір әйбір жоқ. Анда Африка хайванларының көз қарашы дейілмеген, анда Африканың қорашы дейілген. Һәм мұнда сұрау туа, бұл бүтінлей расизм мұсың? Мен иманым камил, бұл стендні ясаған уақытта ол кіші бірнендей қора тәнлі кішіні кемсітірге, ейсе оны хайванлар білен бір ретке қойырға тілемегендір. Тілемегендір түгіл, ол тілемеген. Мұнда видеоға түшіріп, әлі ол видеоны қарап өтек. Так, пришли в зоопарк. Вот здесь у нас взгляд Африки. Жираф. Ага. Здесь змея у нас. Так. Тут попугай. Лев. А здесь у нас кто? Оп! Видеода шушы иратның күле-күле түртіп көрсетуі, һәм аның янында баласы мекен инде шулай күлулері, менә бу өзі расизм түгел мүсің инде? Бу стендта бит бірнендей қорқыныш нашар әйбір yok. Әмма кішілер өзлері шул рәвешле менә шулай күлеп, қарағыз ничек қызық, қора тәнле кіші хайваннар янәшәсендә дип әлеге ситуациядан шундый зур ғауға қоптаралар. Һәм яңадан инде алда әйткән фикеремне төгәлләштереп әйтәсе килә, монда әлеге стендны ясаучы кеше расист түгел. Монда зоопарк жетекшілігі де расист түгел. Монда әлеге видеоны түшіріп интернетқа ілуші кіші расист. Һәм күпмедір әлеге уақиға турында зурлап құптарып язушы матбуғат шаралары шул есептен. Расист! Расист! Һәм... Жесткое заявление. Круто. Мне нравится. Хәзер яхшы хәбәрләргә күчик. Скандинав йөрүе турында ишетмәгән, күрмәгән кеше юктыр инде. Авыл җирендә хәзер бик башта авыл җирендә популярлашты бу әле. Мин беренче тапкыр авылда күрдем аны. Хәзер әлеге спорт түрі түгел, ял итү, сәламәтлекне кайгырту рәвеше белән шөгыльләнергә теләүчеләр өчен Казанда шәп мөмкинлек. Февраль буе Казанда 3 паркта, ул Ширеккүл, Сосновая Роща һәм Горкинск-Аметьевск урманында ой буе тренировкалар уздырылачак, ягъни дәресләр профессиональ тренерлар белән уздырылачак һәм таякларны үзегез белән алырга киңәш итәләр, таяк бирүче булмаячак. Киттек скандинав йөрү белән йөрергә. Монда шундый контраст килеп чыкты, бераз моңсу, әмма гыйбрәтле вакыйга. Уфадан Владимир Санкинга кеше үтергән өчен төрмә жазасы яный. 33 яшьлек ир 30 гыйнвар көнне эшеннән кайтып, өенә кайтып барган вакытта бер малай йөгереп килеп, аннан ярдәм сорый. Һәм малай соңыннан аңлатып бирүенчә, бер ир ике малайны, ике дус малайны алдап үзенең квартирасына алып керә һәм шишенергә куша. Шишенмәгән очракта аларга балта белән үтерәм дип яный. Бу сүзләрне ишеткәннән соң Владимир әлеге квартирага бара, бу иратны урамга алып чыга, алар арасында конфликт туа, алар сугышалар һәм нәтиҗәдә башы белән каты җирлеккә килеп төшү нәтиҗәсендә ир аңын югалта, ягъни көчләүче дип әйтик инде. Һәм Владимир шундук ашыгыч ярдәм машинасы чакырта, әмма
теге ир үлә. Малайларны үзенең квартирасына чакырып китергән ул ир 54 яшьлек ир 2019 елның җәендә генә төрмәдән чыккан була. Ул балих булмаган баланың җинси мөнәсәбәткә тартуы өчен төрмәдә утырып чыккан була. Һәм шушы вакыйгадан соң бик зур резонанс купты җәмәгатьчелектә. Әлеге ирне кеше үтергән булып чыга бит инде. Әлеге ирне Владимир Санкинны төрмә җәзасыннан юлып калырга телиләр, петициялар язалар һәм әлбәттә кеше үтерү ул җинаять. Аның өчен җәза булырга тиеш. Әмма бу шулкадәр бер яклыгына карап булмый. Әмма бер генә әйбер әйтәсе килә, бер үк балаларыгызны, кичкенә балаларыгызны, эне-сеңелләрегезне, оныкларыгызны күз уңыннан ышкындырмасагыз иде, үзләрен генә калдырмасагыз иде. Хәтта аларны мәктәпкә кулдан тотып йөртергә була. Әлбәттә алар ачуланачаклар. Әлбәттә аларга ушамаячак, алар үзләрен зур итеп хис итәргә телиләр. Әмма киләчәктә алар сезгә аның өчен рәхмәт кенә әйтәчәкләр. Чөнки бу котышкыч әйбер һәм бу малайларның шулай җиңел генә әлеге бер белмәгән иратның квартирасына кирип китүләре үзе үк тәрбия җитмәвен түгел, әти-әниләр, якыннары тарафыннан ниндидер сөйләшү булмаганлыгын күрсәтә бит инде. Шуңа күрә бер үк бу мондый хәлләр килеп чыкмасын иде. Балаларыгызны һәм якыннарыгызны моның турында бер утырып сөйләшергә кирәк һичюгы. Хәзер әкренләп кенә Казанга күчик. Казан мэры Илсур Метшин Казандагы югары баллы пробкалар мәсьәләсен ни рәвешле хәл ителүе турында хәбәр итте. Ни өчен ни рәвешле дип уйлыйсыз? Сез моңа җавапны белмәйсез, шуңа күрә үзем әйтәм. Барысына да сәбәпче ул түләүле парковкалар. Бут көтмәгән идем монсын. Мин бөтенләй аңламадым. Сезгә аңлатам, бәлки сез аңлап китерсез. Илсур Метшин сүзләренчә, түләүле парковкалар, хәтта монда карыйм, чөнки истә калмады. Казан хәзер Россия шәһәрләре арасында пробкаларның дәрәҗәсе буенча дип әйтик инде. Пробкаларның кимлеге буенча дип әйтик инде. Югары урында тора. Монда тагы шул фраза түләүле парковкаларның булуы. Барбыр аңламадым. Юк, мин моны аңламадым. Чынлап, ничек инде парковкалар артуы түләүле әле өстәүнә. Казандагы пробкаларны киметә ала. Өстәүнә тагы бер әйттем буга инде ул түләүле сүзен. Алар үзләре дә аңлатмаганнар аны. Сразу икенче хәбәр. Шундук икенче хәбәргә күчәбез. Мен кулны артык селтәмәскә кирәк тренер. Казанда 1000 кешегә 355 транспорт, ягъни машина туры килә икән. Һәм әгәр дә шәһәрдә 1000 кешегә 400 яки аннан да артыграк машина туры килә, санына шулай туры килә башласа, бу шәһәрдә 10 баллы пробкалар барлыкка килүенә сәбәпче булачак дип хәбәр итәләр. Һәм бу хәбәрдән соң мин тагы да ныграк буталдым. Безнең мэр Илсур Метшин әйтә, шәһәрдә пробкалар кимеде ди. Монда әйтәләр, хәзер тагы бер күпмедер генә артып китсә, 1000 кешегә машиналар саны. Всё, 10 баллы пробкалар барлыкка киләчәк. Аңлатыңыздар, мин чынлап аңламадым. Миңа бу бик кызык тоелды, әмма мин аңламадым. Вот ихластан сорыйм. Кем аңлый, аңлатсагыз бик рәхмәтле булыр идем. Фейк. Күптән түгел генә интернет челтәрендә шундый хәбәр таралган иде. Россиядә төшерелеп маташучы Мастер и Маргарита фильмын төшерүне туктатканнар. Сәбәбе бик гади. Әлеге фильмны Голливуд режиссеры да төшерергә җыенганлыгы турында хәбәр биргән.
имидж тіркесі менә шушының нәтижесінде біздіңкілер тоқтатқандар. Әмма бұл хабар фейк болып шықты. Һәм әлеге фильмнің, Россияда төшереләчәк фильмнің продюсері сүзләренчә бұл дөрес хәбәр түгел. Чөнки Голливудта төшереләчәк фильмлар, Россияда төшереләчәк Мастер и Маргарита икесе ике юнәлештә булачаклар. Һәм алар ниндидер конкуренциядан яисә каршы куюдан курыкмыйлар, чөнки алар икесе ике төрле аудиторияга дип әйтергә була. Юнәлдерелгән фильмнар булачак. Россиядә төшереләчәк фильм 800 миллион сум. Бюджеты 800 миллион булса, Голливудны канча? 3 миллиард. Тирәсеме? 3 миллиард. Белмим, сез бу 3-8 шундый зур ойырма, 3 һәм 8 миллиард. Кыскасы күпкә күбрәк. Бу мәгълүмат белән белмим нишләрсез, әмма менә шулай. Әле бу 800 миллионга төшереләчәк фильмны Россиядә иң кыйбатлы высокобюджетный фильм буларак бәялиләр. Әлеге фильмны төшерү, Россиядәге әлеге фильмны төшерү бу елның яз айында башланачак дип белдерәләр. Мастер и Маргаританың соңгы тапкыр 2005 елда Россиядә сериал буларак төшерделәр. Һәм әлеге сериалның режиссеры бер интервью вакытында шундый фикер белдергән. Әлбәттә алар, цитата кебек китерәм инде. Әлбәттә алар төшереп карарлар, әмма минемчә аларның бер нәрсә дә килеп чыкмаячак. Чөнки алар әлеге романны тоемлый алмыйлар. Ягъни ул простой смертникларга аны кабул итү кыен, чөнки шуңа күрә аларның килеп чыкмаячак дип белдергән. Голливуд режиссеры үзе нәрсә дип белдерә? Ул әлеге фильмны бүгенге көн аудиториясына, бүгенге көн кешесенә аңлаешлы булыр да итеп, һәм бүгенге көндә барган шикелле итеп төшерергә җыена инде кыскасы. Безнең соңгы хәбәр спортка, төгәлрәк әйтсәк, Nike кроссовкаларына бәйле. Nike компаниясына бу кадәр игътибарның күптән булганы юк иде инде. Сәбәп нәрсәдә? 2019 елда ылгым марафонда Эллиот исемле спортсмен 42 километрга сузылган марафонны 2 сәгатьтән дә азрак вакыт эчендә йөгереп, беренче булып йөгереп килеп, дөнья рекорды куя. Һәм әлеге дөнья шундый зур нәтиҗәләргә ирешүдә аңа Nike кроссовкалары ярдәм иткән дип саныйлар. Һәм әлеге кроссовкалар ярдәмендә спортсменның тизлеге 4-5%-ка гадәттәгедән 4-5%-ка тизрәк булган дип бәялиләр. Бу кроссовканы Nike махсус Эллиот өчен әзерләгән була, махсус дөнья рекорды куяр өчен, алар үзләре шулай белдерәләр. Һәм шушыңа бәйле тавыш купкан да инде. Ягъни кроссовкаларны хәзер допинг белән тиңлиләр. Күптән түгел генә кроссовки нигезендә пружина булган, аяк киемендә пружина булган кроссовкаларны тыйсалар, хәзер инде ничәдер миллиметрдан, подошвасы ничәдер миллиметрдан арткан кроссовкаларында тыячаклар. Һәм әлеге кроссовкалар, мисал өчен алайык Nike-ныкын, ул сатуда 4 айдан да аз вакыт булырга тиеш түгел. Спортсмен аның белән йөгерә алсын өчен. Ягъни махсус спортсмен өчен генә кроссовки җитештерелергә тиеш түгел дип саныйлар. Әлбәттә бу инде килешәбез, табигый әйбер кебек, әмма ничектер укыйсың бу вакыйга турында, бу хәбәр турында, бу ничектер Nike компаниясына реклама сыман, һәм әйтергә кирәк, кутышкы шәп реклама. Бәлки Nike моны үзе дә әле ничектер шундый сикәлтәле юллар аша оештыргандыр. Хәзер инде иманым камил, Nike кроссовкаларының сату күпкә артачак. Ансын мин аны әтигә күрсәтмәячәкмен. Ул өлешен мин аңа күрсәтмәячәкмен. Безнең яңа гөл бар. Күрмәгән кешеләр өчен күрсәтәм. Шундый татарчанча аталадыр инде бу плюш сыман. А монда күренә микән псиләр? Котики в моде при любой погоде. Ну бу фраза белән бетергә ярамый.